Баш иям. Сез бик тупланган коллектив сез, мәдәният хезмәткәрләре. Нәрсә кушсаң, шуның бөтенесен дә үтәп чыга торган коллектив сез. Горурланам да мин сезнең белән, болай гына әйткәндә. Бер районда да юк мондый ни коллектив мәдәният хезмәткәрләренең. Ну, бөтенебезне бергә кушып әйтәм инде. Библиотекасын да, Агыйделләрне дә, авыл клубларын особенно әйтәм инде. Үзебезнең РДКны әйтәм. Сәнгать мәктәбе, тагын кем безнең анда калды? Детское творчество да күпмедер катнаша инде безнең. Дөрестән дә зур вакыйгалар булды бит инде безнең. Быел инде куркыбрак та тордык бит инде, барыбер пандемия белән бик әллә ничек әзерләнеп тә булмады, башта хәрәкәтләр дә ясап булмады. Ну, без сезнең белән ике олы 2020 елда тарихи вакыйга шаһитлары булдык. Беренче президентыбызга без ачтык Әнәк авылында прекрасный итеп бөтен главалар, бөтен министрлар восторге китте, болай гына әйткәндә. Икенчесе, иң беренче республикада Әлфия Залова һәйкәл ачтык без сезнең белән. 2020 елны булды бу, 30 август, 26 август. Шулай булгач, болар тарихи вакыйгалар безнең өчен. Без аны сезнең белән ачтык, хөрмәтле мәдәният хезмәткәрләре. Просто мин әзрәк гафу да үтенәм, настолько ул Ни әзерләнгән иде эчтәлек белән. Бөтенебезгә дә барып та җитеп булмады. Шуңа инде кичә аптырап музейны тагын кире кереп карап чыктым үзем. Алар ни калмасын дип. Аларның эшләгәне бирмәй калырга ярамый дип. Аннан соң чәчәкләрне инде Ләйсән карап чыктык диде, без аңа итог ясыйбыз анысы обязательно. Ул чәчәкләрнең һәрберсе нәрсә генә эшләнмәгән иде анда. Шуңа күрә аларны без Башкарып чыгабыз, Алла бирсә, нитеп, әйбәтләп итог ясаячакбыз авыл башлыкларына, ниләренә, мәдәният хезмәткәрләренә. Шуңа күрә парк ике бик тулы эчтәлекле. Аннан соң сезнең һәрбер җирлекнең шаҗәрәләре, без инде аны кызу-кызу гына карап чыктык. Ну, бездә генә түгел бит тормыш. Алар башка кешеләр аны барыбер карар. Актаныш халкы карады, кайткан кунаклар карар аны. Бик кайткан кунаклар да бик ни белән канәгать булып киттеләр бит инде. Ничек шулай сез эчтәлекле итеп үткәрәсез һәрбер чараны, һәрбер очрашуны дип, алар зур бәя биреп китте бүгенге көндә. Шуңа күрә бик зур хезмәт куелган иде. Һәммәгез тарафыннан, сезнең тарафтан. Шуңа күрә аз сызыклап инде минем тагын бер кабат сезгә исәнлек-саулык, иминлек теләсем килә. Һәрвакыт шулай иҗади булып калыгыз, һәрвакыт тату бер команда булып калыгыз. Киләчәктә дә тагы да әле татар дөньясын сөендерергә язсын исемнең белән. Бик зур рәхмәт сезгә. Пилотный район дип әйтимме, или үрнәк район дип әйтимме, безнең мәдәниятебездә зур әһәмияткә ия булган Агыйдел җыр һәм бию ансамблебез бар безнең. Мин дә Әнәккә килгәч нигә сөйләдем? Ничә театр бар аның икән? 50 театр бар. Ун театрын да ясарга кирәк безгә бары. Муниципаль театрын да ясарга кирәк. Ничек Дәүләт җыр һәм бию ансамбле бөтенесе зур бәя бирә иде. Президенттан алып, итеп Шариповичтан алып, ну, бөтенесе дә, бөтен главалар. Әлбәттә, не столько теге нидән төшерүдән түгел. Агыйдылны яратып кабул итәләр бит. Шуңа күрә зур эш бит инде, зур бәя бит инде. Ниләрне ясаган булса, таштан ясаган булса, тимердән азат аннан да арттырып ясый ниләрне, һәйкәлләрне. Шуңа күрә тиешле котлауларны без аңа да җиткерәсебез килә, Алла бирсә. Нәй, Эдуард Мирзаевич җитәкчелегендә зур хезмәт куелды бит инде Агыйдел дулкыннары китабы дөнья күрде шушы юбилей датасына. Ул зур хезмәт булды, Аллага шөкер. Һәрбер библиотекага, ниләргә бирәбез бит инде, мәктәпләргә бирәбез без аны. Үзебезнең яшьләрнең иҗатын әйтергә кирәк. Менә бәйрәмгә, юбилейга әзерлек кыссаларында ул барлыкка килгән хезмәт дип әйтергә кирәк. Актанышыбызның тарихын тагын бер кабат әйләнеп карадык, тагын тирәнәйтергә кирәк. Әле белмәгәнебезне күп икәнен аңладык Актанышның тарихы буенча. Тагын өйрәнергә кирәк Актанышның тарихын. Шундый фикер туды, мәсәлән, миндә тагын. Шул, шуңа күрә ул безнең чәчми түкми, мин кайт икенче көнне әйттем, хаталарны эшләгез, эчтәлеген ясагыз, архивка куегыз, музейга куегыз, киләчәк буынга без аны биреп калдырырга тиеш. Ни үткәрәбез без аны? Шул, үсеп килүче яшь буын белергә тиеш. Кайда туганын, кайда чыкканын, кем аның бабалары, нәрсә белән шөгыльләнгәннәр. Әнәктән кеше өзелми ди, дә Гөлназ. Поток-поток кеше килә Әнәккә хәзер. Шуңа күрә безгә аңа да хәзер өйрәнергә кирәк. Сервис булдырырга кирәк. Аларга хезмәт күрсәтергә кирәк. Әйбәт бит инде кешенең килүе. Балаларны үткәрергә кирәк анда хәзер. Болар бөтенесе дә бергә бәйләнеп бара торган әйбер инде безнең район өчен зур бул, ни булды бу. Зур эш дип әйтергә кирәк. Һәм үзебезнең районыбызны таныту да булды инде ул икенче яктан караганда. Әле монда килә башлаячаклар, безнең мәдәният паркына киләчәкләр. Киләчәкләр, карарга киләчәкләр. Балалар күпме информация алып була хәзер балалар өчен анда. Ну, теге нине ясап бетерергә кирәк анысыны, атказанганнар буенча, беләсең. Ул мәйданчыкны. Әле калды дидек сез бит, анда да берничә ни. Аларны да ясап бетерергә кирәк безгә.